Зөбәйер авылына академик Диләвер Зөбәеровның бабасы нигез салган дип исәпләнә. Бажана елгасы буена урнашкан Зөбәйер авыл халкының үзенең кушаматы да булган. Куыклар дигән кушаматның килеп чыгышын риваятләр аңлата. Имеш, алар тирәендәге авылларга җыйнаулашып барганда, ат арбасына тезелеп утыралар икән. Кем сул якта сул аягын, кем уңда уң якка аягын асылындырып утыра. Шул аякка кызыл эчле галуш кия икән. Арбада калган икенче аякларын бүкләп яшерәләр. Имеш, һәркем аларны җитеш тормышта яши, рәхәтләнеп галуш киеп йөри дип уйласын. Әмма күрше авыллар серләренә төшенә шул. Шуннан аларга буш куыклар кушаматы тагыла. Зөбәйер татар дөньясына Советлар Союзы герое Гатаулла Минаевны биргән авыл. Шулай ук Татарстанның ат казанган артистлары Илгизәр Исламов, Лилия Муллагалиева, шагыйрә Илмира Шәрифуллина өчен дә Зөбәйер кендек каны тамган туфрак.